Шушы рәсемнәрнең авторы Морозов Никита Аркадьевич, ул тумышы белән Крашин Сәрдәсе авылыннан. Без аның белән бер мәктәптә укыдык. Мәктәптә укыган чагында ул шул хәтле актив иде. Һәм шул актив эш алып барганы өчен, пионер, комсомол эшләрендә актив катнашканы өчен аны ничәнче класста икәнен хәтерләмим инде мин, Арктикка ял итәргә җибәрделәр. Ул бит инде безнең атала халыкара лагерь дип. Шуннан кайткач, бик сокланып, бик гаҗәпләнеп сөйләгәннәре минем әле дә хәтеремдә. Мәктәптә укыган чагында төрле бәйрәмнәргә стена газетлары чыгару бик актив бара иде бит. Менә шул стена газетлары чыгаруда бик актив катнаша иде ул. Рәсем ясарга бик оста иде. Аның инде ул Ходай биргән таланты инде, һәм ул талантына аның ниндидер осталык өстәп җибәргәндер. Яңа төсмерләр белән аны байытканнар. Безнең авылдашыбыз Волков Аркадий Григорьевич дигән художник. Ул безнең клуб директоры булып эшли иде. Һәм шул ук вакытта бөтен бәйрәмнәргә плакатларны, төрле рәсемнәрне менә шул Аркадий дәдәй ясый иде. Никита Аркадьевичның аның өйләре безнең клуб белән янәшә генә иде. Һәм кичләрен Аркадий Волков инде безнең үзенең рәсемнәрен ясый иде менә шул клубта. Ул аның янына йөреп, аның белән бергә эшләп, аңа булышып, ярдәм итеп, шулай итеп үзенең осталыгын арттырган, камилләштергән һәм соңыннан менә чын мәгънәсендә рәссам яисә художник булып китте. Аның картиналары безнең туган ягыбызның табигать күренешләрен чагылдыра бит инде. Һәм зур осталык белән башкарылган бер картинасын, бер рәсемен әле ул миңа бүләк итте. Безнең дә өйдә бер картинасы шуннан эленеп тора. Хәзерге вакытта Никита Аркадьевич Казанда яши, иҗат эше белән шөгыльләнә, пенсиядә. Питрәчтә аларның дачалары бар. Һәм шул дачага кайтып, бик еш кайтып, шунда эшли. Без аның белән вакыт белән шулай күрешәбез, сөйләшәбез, аралашып яшибез.